Август Мөслим агрофирмасында бөртекле һәм бөртекле кузаклы культуралар быел 15 мең гектарда үстерелде. Шуның 5500 гектары көзге культуралар. Елгабаш бүлекчәсенең көзге бодай басуындагы урып җыю техникасын күреп бер мәлгә югалып каласың. Менә кайда икән ул заманча һәм егәрле тракторлар, комбайннар. Агрофирма басуларында бүген 30 комбайн хәрәкәт итә. Икмәк ташуга 16 Лилиани бункер төягече һәм 15 КАМАЗ машинасы җәлеп ителгән. Килешү нигезендә үз машиналары белән эшләүчеләр дә бар икән. Алым киңлеге 9-11 метрдан артык булган ашлык комбайннарның барысы да диярлек өр-яңа. Күбесенең эксплуатациялау срогы нибары 1 ел. Быел гына кайткан киң алымлы Торум комбайннары аеруча җитештерүчән эшли. Яңгырлар да тоткарламаса, урак темпы тагын да югарырак булыр иде ди комбайнчылар. Вакытында алырга тырышабыз инде. Яңгырлар мишә итсә дә. Без вакытында эшләргә тырышабыз. Иртән иртүк кирип итеп булмаса да, соң булса да кирип итәбез. 1 минутны да әрәм итмәскә тырышабыз инде. Шортлар бар. Ошол вакытында килә. Машиналар үзелми инде алай. Заправка постоянно кырда инде. Яңгыр куркынычсызлыгы килгәндә һәр вакыт машина кырда йөри. Транспорт логистикасы да яхшы оештырылган. 12 комбайнга 5 Лилиани төягече беркетелгән. 30 тонна сидырышлы бункерларга бер юлы 2 комбайн ашлык бушата ала. Бункерлар ашлыкны үз чиратында КАМАЗларга бушата. Алар исә икмәкне Мөслимдәге һәм Минзәләдәге ашлык кабул итү предприятиеларына илтә. Хәзер икенчендә элекке белән чагыштырганда уборка икенче күңелле. Техникалар яңа, төзек. Бик оештырылган эшләр. Тиз битәр дип өмет итәбез инде. Көнгә 5-6 рейс ясыйбыз инде, ким дигәндә. Минзәләгә дә йөрибез без. Минзәләдән дә ташыйбыз, моннан да ташыйбыз. 25-30 тонна төяп ташыйбыз инде, көнгә күп чыга шулай. 15 комбайнга 5 бункер төягеч беркетелгән. Ашлыкны машиналарга бушату өчен 5-6 минут вакыт китә икән. Басуда механизаторлар заманча элемтә чаралары аша гына аралаша. Быелгы уракта ничегрәк оештырылган эш әле синең мондый Лилиани арбасында эшләгәнең бар име? Бар, былтырда эшләдем, быелда эшлим. Болай уңайлы инде Лилиани арбалары. Күп керә инде, почти 30 тонна ашлык керә инде. 5 минутта төяп җибәрәбез инде КАМАЗлар инде өздексез килеп тора. Безгә инде рациялар бирделәр. Чәчү вакытында ук өләштеләр, һәр безгә рация бирделәр. Җайлы бер бик уңайлы рациядән сөйләшәбез. Аяз көннәрнең һәр минуты кадерле бүген. Комбайнчылар тәмам өлгергән икмәкне тизрәк алып бетерү өчен тырыша. 40 караплары көнгә 25-30 гектар майданның уңышын җыеп ала икән. Уңыш дигәннән көзге бодайның гектар биреме агрофирмада уртача 40 центнер тәшкил итә. Әлфинур Нугманова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.